Fatih Kerim yağmur астында көптен түгел азат иткен авыл урамы. Яңгыр уйгатып, карап торам мин. Яңгыр суына шыбырдап, яфрак кыйла, яфраклы яңгыр суында үрдәк кыйна. Кытырган бу авылда Фриц балашлары урам сайын тизилеп киткән дар агачлары. Бу авылда хайван затын, этмеше затын, кышкырт затын, мәлгун немец битергән атап. Бу авылда бер өй дә юк, немец яндырган. Ничектер бер үрдәкне атын катырган. Ул хәзер бөтен авылда бердән бер үрдәк, һәрбер карчык үрдәккә карый, мүдерәп. Балалар җыелган монда, алар куанып керәләр үрдәк янына, бала кыскан. Үзләре аш булсалар да уят туймыйлар, актык икмәкләре белән аны сылыйлар. Үрдәк канатларын кага, ялтырый өсте шатлык җилпи балаларга, язгы җил төсле. Елы яңгыр карап торам, йөрәктә ялкын, нинди саф һәм киң күңелле илемнең халкы. Сугыш дәһшәтендә сыкрап, ул яна кие, ләкин та янганда да тормышны сөя. Тормыш тавышын яңгыратып, яфрак кыйла, яфраклы яңгыр суында үрдәк кыена. Әй, тырышып кыенадыр ул, ниләрдер сөйли, гүя бөтен кайгыларын юырга тели.